коллекционированиянын директорнабын, оны маны муннябын. Основной улахан коллекциям зажигалка коллекцията болар. Бу бастыкы зажигалкам кырахажамын буланылбы зажигалкам, әбәләгам телгәһәләрдә. Ол онтала хагаламын, тоғуны сыларта хагаламын муннябын. Коллекциям зажигалкам кене билеген 700 штука болла приблизительно. Кенеке штукатын акпакка хажабын. Оны таханан карманы календар муннябын. Карманы календарым хәтта тыгынча такка штука болла быгыла. Оны тоқ муннябын. Кума качы муннябын, тимир качы, омук качыларын муннябын. Оны кырыкка муннябын, булырга кырыккалары. Бу мандага кырыккалар баалар булырга. Мандага кырыккалары муннябын. Батал бомга тиһәмен, оны булырга бәләктән калбы значок муннябын. Бу маны значок коллекция тәмеба. Осанан коллекционер әйгәтә дигән олус кең, олус интерехине булыргыттан тахагаланан булыргыны карыстаһын дигән темага, үйәтетәһен дигән темага мен муннябын осайна.